Әрсез чүп үләне кебек табигатьтә үстек без. Каен башына эленеп парашютта төштек без. Яз җиткәчтен шул каенның кочып суын тәмләдек. Сагыз итеп гудрон дигән ысмаланы чәйнәдек. Балчык сибеп куя идек яраланган урынга. Почти әти-әни булдык арттан килгән буынга. Кат-кат чөгендер утадык, җәй буе басу сөреп, негр сыман кара яндык кояш астында йөреп. Кышын кыектагы бозны туңдырма дип яладык, тимер чананы да шулай кайчак ялап карадык. Кырмысканы язмыйм инде, беләсез үзегез дә, тәме тел очында, дигән кыяфәт йөзегездә. Тере көмеш тәгәрәттек, матур бөрелә диеп. Кышын тышка йөгереп чыктык эрзинкә галуш киеп. Бирешмәдек, адашмадык, гомер дигән буранда. Ничек исән калганбыз дим, уйлап-уйлап торам да.